Осрашулар иртән әдиптең туган ерендә, Кылгын авылында башланып китте. Кылгын орта мәктәбенә Башкортстанның халык язучысы Нугман Мусин исеме бирелүе мәртәбәле вакыйга булды. Киләсәктә мөгаен үзегезнең мәктәбегезнең мәктәпте онытыргала, уның данын тутыргала ярый. Киләсәктә мына безнең мәктәп, мин шунда укып сыктым, мин шунда укып кеше булдым дип әйтергә кирәк. Нугман Сөләйман улы мәктәптә белем алган сактагы парта артына утырып, хатирәләрендә үткәндәргә кайтып әйләнде. Соңгы эшләү сыхын астылар. Соңгыларда шул тикел мотор итеп эшләйләрне. Уны шулай ук көтеп алып китәләрне. Ул тоже туранан тура фронтка китә торган мәйене. Продукцияны шуны күп менә безнең авылдың хәтерләп менә иткә алып бик күп нәмәләрдә һиләһе бар. Безнең авылдың просто бөтен халкы ана шул фронт өчен эшләде. Мәктәптән ерак түгел Нугман Мусин аллеяһына нигез халынды. Тәүге агасты легендар язучысы үзе ултыртты. Калган 20 төп агасты Ишембай районы хакимияте башлыгы Азамат Абдрахманов, билдәле язучылар, авыл аксакалдары ултыртты. Күп тә үтмәс, бу yerдә матур парк барлыкка килер. Язучы киләсәк капсулаһына үзенең теләкләрендә язды. Ул 2031 елда асыласак. Ишембай өчен, Ишембай халкы өчен, Кылгын ана өчен түгел, гомумән Башкортстаныбыз өчен ардаклы шәхес Нугман агайыбызның 90 яшьлек теге шаяртып хәтта без әйтеп куябыз. Уның әсәренә карап мәңгелек урман дигән романына карап мәңгелек Нугман дип безнең арабызда шундай матур булып, тәэсирле булып, йогынтылы булып, безгә юлдар күрсәтеп, безгә кәңәшләр биреп, һаман яшәвен дәвам итә икән. Без Ишембайдар нык бәхетле халык. Мин шуны әйтермен. Менә шундай бүген Нугман Мусин аллеяһынан без курор атлап удабыз. Табигать хаксыһы, матурлык йырсыһы Нугман Мусиндың юбилеена арналган осрашу кисәһе авылдың мәдәният йортында дәвам итте. Сәхнә түренә язучылар, әдәбият аксакалдары күтәрелде. Улар Нугман Мусиндың иҗат биографиясын барланы, каләмдәшенә изге йөрәк сүзләрен җиткерде. Халык язучысын якындары, тугандары, авылдаштары тәбрикләне. Әдиптең авылдаштарына, кунактарга тәүгеләрдән булып моның хакында документаль фильм карау бәхете тиде. Хайлап алган язмыш фильмының авторы журналист Гәүһәр Батталова. Одакламай был тапшырылды республика халкыла карайсак. Үз батшаһы турасында фильм төшерү ул бик җаваплы һәм мәртәбәле эш. Шуның өчен дә без бу фильмга тотынгас, тәүдә иң тәүге хис мөгаен тулкынлану булгандыр. Ләкин тулкынланып бер нәмәне эшләп булмай, кыюлыкты бер урынга йыяһың да эшкә тотынаһың бит инде. Без шул тикмәдә күңелебезне, йөрәгебезне биреп эшләнек бу фильм өстендә. Ул безнең режиссерлар Әлфия Арсланова, Радик Фатхиев, безнең оператор Роберт Рәүпов, композитор Илшат Хәлилов, Нугман агай үзе карагандан соң уның иң тәүге үзе шундай булды. Фильм миңа бик нык охшаны. Ишембай халкы ярата үзенең язучысын, хөрмәт итә. Әллә кайдан балкып ултырган, заман сыясатландырылган авыл мәдәният клубын халуга Нугман Мусин әз көз түкмәгән. Авылга юл төзүдә язучының тырышлыгы белән эшләнгән. Шугал авылдаштары уга зур рәхмәт укый. Кылгын авылының иң матур урамдарының берендә, Аллаһ йорты булган мәсҗид һәм мәдәни үзәк бина һәргәһендә кунаксыл матур бер йорт ултыра. Бұл Нугман Мусиндың 70 яшына карата 2001 елда асылган иҗат йорты. Күркәм йортта бик күп экспонаттар, архив документтары, язучының китаптары тупланган. Кылгына халкының улыгы кесеһе өчендә Нугман Мусин авыл горурлыгы. Бездә бүген зур байрам, Нугман Мусин кайткан. Мин уның кисәһендә алып барусы булдым. Китапхана оештырган Нугман Мусиндың әсәрләре буенча үзек ятлау конкурсында катнаштым. Грамота менән бүләкләндем. Язучы Нугман Мусиндың иҗатын яратучылар кискеһен Ишембай калаһының мәдәният һарайына йыелды. Туган ерен, уның кешеләрен мәңгеләштергән шәхес халык менән ихлас аралашты. Әдипте котларга мәгариф, мәдәният, матбугат хезмәткәрләре лә килгәйне.
Без de башкорт әдәбиятының хөрмәтле аксакалы, башкорт урманын данлаучы, яклаучы буларак беләбез. Һәм шундай әдәбиятның якташыбыз булуы, бәрәкәтле Ишембай ерендә туып үтүе менән хаклы горурланабыз. Һәр сыгышта халык язучысы, абруйлы шәхес Ишембай районының почетлы гражданины Нугман Мусинга тәрән ихтирам, күңел йылыһы сагылды. Күренекле якташын дурлап Ишембайдар яшь буынга матур өлге күрһәтте. Хәнәм Максутова, Илназбек Кужин, Ишембай хәбәрләре.